Ульяновск өлкәсендәге 24 районның нибары 4-сендә генә татар авыллары юк. Шуларның берсе өлкә үзәгеннән 60 чакрымда урнашкан Теренга районы. Бирдә татарлар узган гасырның 40-нчы еллар башында Татарстанның Чүпрәле районы Шатыршан якларынан килеп төпләнәләр. Беренче Арифулла бабай килә. Значит, монда тотыналар өй төзергә. Өй төзиләр, торалар, 6 балалары Усманныкы була. Шушы районда зак еллар райком секретаре булып эшләгән, лаеклы ялга чыккан җирле татар автоном институтын җитәкләүче 80 яшьлек Камил ага Әминов район җитәкчеләре белән уртак тел табып, Теренга бистәсенең бер бинасында татар мәдәният үзәге ачу өчен бүлмә алуга ирешә. Дуслары белән бергәләп аны тиз арада ремонтлап та куялар. 4 ел кылапата. Миңа бизнесменнар бик рәхмәт үзләренә помогать иттеләр. Тирәзләрне Алимов куйды, бизнесмен, 2 тирәзне дә. Занавескаларны кызым китерде дә прям повесили. Дверь Ямалеев китерде дә куйды, бизнесмен үзләре. Районда ел сайын сабан туюза, татарлар күпләп яши торган Подкуровка авылы мәктәбендә татар тел түгәрәк эшли. Элекке балалар җыярга бик җиңел иде, чөнки бездә татар балалары, татар семьялары бик күп иде. Хәзер читеннәрәк, хәзер катнаш семьялар. Бу теләп балалар үзләре теләсә, ата-ана каршы түгел. Ondan соң чара район башлыгы катнашында мәдәният йортында дәвам итте. Тантанада Тәнзилә ханымга зак еллардан бирле ана телен өйрәтүдәге уңышлары өчен иң яхшы укытучы дигән күкрәк билгесе дә тапшырылды. Ә менә өлкәнең Майна районында исә 1200 татар яши. Татар авыллары булса да, ни кызганыч мәктәпләрдә татар теле укыту юк. В Майнском районе у нас это изучение языка татарского ни в какой форме не проводится. Ни в неурочной деятельности, ни факультативы, ни кружки. Единого ученика даже нет по ОШКе. Я каждый год эти данные собираю. И результат этого учащиеся Майнского района не участвуют ни в каких конкурсах. Район башлыгы белән булган очрашуда катнашкан Мәгариф идарәсе җитәкчесе, мәктәп директорлары киләсе уку елында бу уңайдан эшне активлаштырырга ышандырдылар. Районда Мәгариф тармагында проблемалар байтак булса да, мәдәният өлкәсендә зур эш алып барыла. Каждый ел безнең үзә районный Сабантуй яңа Маклавышта последней пандемии этиминде без уздырмадык. Авай безнең каждый ел уздыра бик зур бөтен район килә, бөтен поселение вардан заелып инде. Шулай бергә инде кушылып уздырабыз, бик тә матур була. Моннан 37 ел элек Татарстанның Буа районыннан бу якларга килеп урнашкан Зөһрә Кадырова балалар бакчасында шәфкать туташы булып эшли. Бакчада татар балаларын аралашырга, җыр биюгә дә өйрәтә. Киемнәрен без үзебез Ульян өлкәсендәге бер малайның киемнәреннән элгесен алдык. Үзебез тиктек садикта. Детский сад безнең бик каты занимательте. Мордовский танецларында беләбез, чувашскийны да, русский народный костюмнар да бар, и менә татарныкын. Менә кем өйрәтте балаларга татарны? Татар телен безнең музыкаль руководителебез өйрәтә. Сер түгел авылларда Зөһрә Кадырова кебек милләт җанлы, татарның киләчәге өчен борчылып яшәүчеләр күп түгел шул. Шуңа күрә саф татар авылларында да сабыйларның теле әни дип түгел, мама дип ачыла. Менә шунысы аяныч.